Hayırlı ertesiniz, hürmetli kollegalar ham kelgan qonaqlar. Biz Respublika ko'lam Totar ozani 2022 belgisine bağışlangan matbuat uchrashuvini boshlab jiberamiz ham bizning bugungi spikerlar. Rizala Quddus qizi Ismag'ilova Totar radiosining bosh muharriri, Marcel Raul ula Ahmadulin ruhiyning ijod birlashmasi yetakchisi, Farid Fayzullo Miftaxov Butuniya Totar kongressining Qozon bo'lagi yetakchisi ham Oynur Xalat Yusupov Tatariston musulmonlari diniy nazoratining sotsial bo'lik yetakchisi o'rinbosari. Eng birinchi so'z aytib biz mikrofonni deb aytdingni Marcel Vag'izovga beramiz. Rahim etib. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayy ale's-salah, hayy ale's-salah, hayy alel-felah, hayy alel-felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Tatarстанның атказаман артисттар Ухимның birleşmesi vekili Tatar azanı belgesinin jinguvchisi Marcel Vag'izov edi. Ham ol sizning oldingizda azan aytdi. Rizala xonim, so'z qisqacha sizga salamlash uchun ham qisqacha g'ina eligi yangi tartibni g'umum proyektlari bek ko'p indi ana biz hamon sayin ishlashib turamiz. Ham eligi Tatar azanı Respublika ko'lam belgisi turida da biroz g'ina qisqacha so'ylab o'tsangiz edi. Assalamu alaykum, hayırlı günler deb aytasım kela barlıq kollegalarga da barıгызга da yakınlaşıp келуші Рамазан айлары белән тәбриклим. Бүтүнегезне дә бик зур хикмәт айына керәбез. Шуңа күрә бу бәйгенең оештырылуы да гаҗәп күренеш түгелдер. Тәртип өчен без бик шатбыз. Әлеге бәйгедә бу ел үзебезнең өлешне керткәнгә. Моңа кадәр дә инде тәртип радиосын күзәтеп барасыздыр дип уйлыйм. Чөнки бездә әдәп, әхлак һәм дини тәрбиягә бик зур урын бирелә. Без үзебездә ел сайын менә иманлы бала конкурсы үткәреп килә идек. Иманлы бала конкурсы ул безнең Казан Кремль музей тыюлыгы белән берлектә балалар арасында дугалар сөйләтеп, аларны аннан соң инде ярыш кебек ярыштырып, йомгаклау чаралары үткәреп, һәм Сөембикә журналы белән бик матур эш эшләгән идек без. Ифтар һәм сәхәр вакытында укый торган дугалардан открыткалар ясатып, без аны Сөембикә журналын укучыларга бүләк итеп тараткан идек. Һәм дини тапшыруларыбыз безнең инде байтак рухият тапшыруын беләсез, Җәлил хәзрәт Фазлыев алып бара безнең. Хәзрәткә сорау бар тапшыруында рубрикасында безнең Нурулла хәзрәт бөтен радио тыңлаучыларның да сорауларына җавап бирә. Һәм тузмый торган бүләк Сәйдә Папакова, ул үзе дә тузмый торган бүләк хәзинә инде. Үзенең тормыш мисалында бик күп тәҗрибәсе белән уртаклашып радио тыңлаучыларга файда китерә дип әйтәсем килә. Һәм әле безнең тагын бер яңалыгыбыз, ул да булса Рәкыйп абый Гаффар безгә килде. Бу инде бәхет, без аңа читтән кызыгып кына карап тыңлап йөридер идек, ләкин менә шул кызыккан, карап тыңлап йөргәннәр фәрештәләрнең амин дигән сәгатенә туры килгән күрәмсең. Бу инде радио тыңлаучыларның да теләкләре иде. Хәзер мәңге сүнмәс нур дигән тапшыру белән Рәкыйп абый Гаффар һәр җомга иртәсендә 1 сәгатьлек бик матур тапшыру үткәрә. Ә менә бу Азан бәйгесенә килгәндә егетләр безгә 2 Марсель килеп кергәч, әлеге тәкъдим белән башта бераз гына
икеләнү, югалып калу булды. Чөнки моңа кадәр ул бит инде Болгар радиосында 2 ел үткән бәйге иде. Аны бик кызыксынып күзәтеп бардык. Анда бит инде масштаб та киң. Бу без генә алып барып чыга алырбыз микән, кирәк микән, теге кеше әйберен алу кебек булып чыкмас микән дигән уйда икеләнү булып алды. Ләкин аннан соң без бит инде беләбез, безнең менә радио тыңлаучыларның кайта авазыннан да безнең Әхтәм абый Сатиев бездә беренче көннән бирле бит инде татар мәкаме белән үзенең азанын әйтә һәм бик күпләр рәхмәт әйтеп язалар иде. Менә шушы азанны тыңлап кына без үзебезнең чын мәкамне тагын бер кат күңелебездә яңарттык. Шушы азанны тыңлап без намазга килдек. Безнең балаларыбыз яратып тыңлыйлар дигән фикерләр искә төште һәм менә Аллаһ Тәгаләнең хәерле буласы эше булганда ул бит сиземләүне башка кешеләр аркылы да эшнең кирәкме юкмы икәнен күрсәтә, әгәр дә игътибар белән күзәтсәгез, үзе юлын күрсәтә. Бер көнне генә мөфти безнең урынбасары Рауил хәзрәт Зөфәров безгә эфирга килде дә, эфирда әйтмәде. Эфирдан чыккач әйтә, менә ди Аксубай районында ди тәртип радиосы ачылганнан бирле ди бездә тәртип тотмый ди. Ләкин безнең әти махсус җайланмалар кайтартып, һәр йортка азан ишетелсен өчен, менә шушы татар мәкаме белән әйтелгән азан ишетелсен өчен махсус җайланма белән радио теге ныкталар дип әйтәбез бит әле. Һәр йортка шуны җибәреп, без тәртип ачылганнан бирле сезнең азанны тыңлыйбыз. Бу халык өчен бик кирәк дигән сүзне әйтте. Шуннан соң инде тагын азан бит. Бу миңа дөрес юнәлеш бирде. Алланың рәхмәте яусын аңа. Һәм без бик теләп шушы егетләрнең эшенә кушылдык дип әйтәсем килә. Бу бәйге хакында ахыры яхшы булсын, халыкка файдасы булсын, Аллаһ Тәгалә дә, халык та үзебез дә риза, канәгать булырлык итеп эшләп башкарып чыга алырга язсын. Бу бит әле кеше каршында гына түгел, Аллаһ Тәгалә каршында да бик җаваплы бер. Монда алдашырга да, монда ялгышырга да, монда гаделсез булырга да ярамый. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә безнең барыбызга да үзе булышсын. Бәйге хакында мин инде теге осталардан, оештыручылардан узып әллә нәрсә сөйли алмам. Эфирда нәрсәләр булачагын әйтеп китә алырмын мин. Чөнки безнең инде яхшы шушы бәйгедә катнашучыларның иң-иңнәре дигәне әле җиңүчеләр түгел, бәйге барышында да без аларның азаннарын эфирда яңратырбыз, ифтарга чакыртырбыз, Алла буйырса, аларның азаны белән радио аркылы. Һәм әлбәттә һәр җомга сайын без бу бәйгенең барышы турында таныштырып, тәртипле иртә тапшырулар әзерләп барачакбыз. Реклама чыгарылышларында инде бу бәйгене искә төшерә торган роликларыбыз да булыр. Нәтиҗәләрен дә бергә ясарбыз, Алла бирсә. Аллаһ Тәгалә үзе ярдәменә ташламасын. Төп сөйләүне мин җегетләрнең үзләренә бирәсем килә. Рәхмәт. Марсель, сез әлеге проектның идея авторы, аның асылы мәгънәсе нидә һәм ул 3нче мәртәбә оештырыла, 1нче мәртәбәләрендә якынча ничә кеше катнашты? Моның шишмә башы бик моннан бик еракка барып тоташа торгандыр. Мин әле университетта укып йөргән елларда бер көнне әнием эштән кайтты да, улым ди, минем белән бүлешә инде, шундый бер хисе белән улым ди, менә мәчеттән азан ишеттем ди. Алай әйтергә ярамый да торгандыр инде, улым бөтенләй безнеңчә түгел бит инде, нишеп күңелем кабул итә алмады ул азанны. Мин инде аңладым, бу көнчыгыш мәкаме белән әйтелгән азан булгандыр. Икенче бер хатирә эпизод рәвешендә шулай кайттык гаилә белән бер район үзәгенә, Татарстан районнарының берсе, өйлә намазына азан яңгырый башлады. Һәм ул шулкадәр тонык, шулкадәр күңел кайтаргыч итеп яңгырады. Мин хәтта шулкадәр кимсендем, мин әйтәм, безнең кайдасын моңыбыз, без бит шушындай моңлы халык, безнең бит Европа театрларында җырлый ала торган дәрәҗәдәге башкаручылар бар, безнең бит музыка сәнгатендә без шулкадәр алга киткән халык. Ни өчен соң безнең мәчетләрдән Аллаһ Тәгаләнең сүзе, Аллаһ Тәгаләнең зур гыйбадәтенә чакыручы шушы иң зур гыйбадәт сүзләре дип әйтгәндә, ни өчен шулай яңгырыйсың? Шуннан соң әкренләп безнең фикердәшләр, тарафдарлар, без бер калыпка, бер төркемгә җыелдык та инде моның хәзер менә шундый юнәлешкә кертеп җибәрергә булдык. 2020 елда, хәтерлисез, пандемия чорында онлайн форматта без аны уздырдык интернет бәйге буларак. Ул вакыттан да хайран күп катнашучы, 130-га якын азан килде безгә. Ләкин шуның нәтиҗәсендә дә без үзебезнең зур җитешсезлегебезне күрдек. Дөресен әйткәндә, ул азаннарда барыбер шул ук бер хаталар яңгырый. Кешеләр, гади халык татар мәкаме белән көнчыгыш мәкаме аермасын тоемламый. Һәм без уйладык, моның өстендә әле бик күп эшлисе бар, методология төзүсе бар, һәм моны әле халыкка җиткерәсе бар. Менә күрегез, сез безнең СНГ дәүләтеннән килгән җегетләр азаны ни дәрәҗәдә матур итәләр. Алар өчен ул культ, алар өчен сәнгать әсәре. Алар атлыгып торалар, берсе уздырга атлыгып торалар, азанны мин әйтәм бүген дип. Безнең мәхәлләләрдә алай түгел, кызганыч, безнең мәхәлләләрдә
хөрмәтем зур булса да бабайларга, бабайлар инде кайсы бер мәхәлләрдә тотып торучы төп контингент, ләкин шулай да бабайларның да төрлесе бар, алар инде авыррак чорга туры килде, 70 еллык менә шу динсезлек чорына туры килде, һәм дөресен әйтергә кирәк, алар менә бу азан әйтү хукукын яшьләргә бик бирергә теләмиләр. Сүз дә юк, бабайлар арасында бик матур мәкамле, бик матур азанчылар, азан әйтүчеләр бар. Ләкин сүз шунда, безгә хәзер менә һәрбер мәхәлләдә һәм гомумән җәмгыятьтә азан дәрәҗәсен күтәрергә кирәк. Азан бик фазиләтле, бик зур әйбер. Менә азанга күпме кеше килә, азанны ишетеп мәчеткә күпме кеше килә, һәрбер намаз укыган кешенең савабын азанчы үзенә ала. Мәчеттә 300 кеше булса, 300 кеше шу азанны тыңлап торса, мәзин шушы 300 кешенең савабын ала. Бу бик зур фазиләтле. Хәтта әле сорау туа, имам хатиплык, яисә намазга имамлык кылу күбрәк фазиләтлеме, әллә азан әйтүчеме? Бездә ул ничектер бик түбән дәрәҗәдә әлегә, шуңа күрә яхшы мәгънәдә азан культын булдырып, менә шундый җанлану белән без аны җәмәгатьчелеккә кертеп җибәрәсебез килә. Һәрбер мәхәлләдә шушындый бер омтылыш булсын, балалар күрсен. Берсен-берсе уздырып, хәдис бар, бер-берегезне изгелектә узыгыз дигән, ярышыгыз дигән. Шушыңа нигездәнеп тә алар узышсыннар. Элек пәйгамбәрбез вакытында сахабәләр кем азан итә дигән сорауны ачыклаганнар, уклар атып, безнең чиракта җирәбә булыр иде инде. Ул җирәбә рәвешендә ачыклаганнар, чираклы кеше генә азан итә алмаган. Өстәвенә азан ул илаһи. Ул илаһи, ул бу дөнья кешеләре тарафыннан уйлап чыгарылган текст түгел. Пәйгамбәрбезгә намаз уку турында буйрык ингәннән соң, хәзер азанга кешеләрне җыю турында сорау килеп баса сахабәләр каршында, һәм шушы сорау килеп басканның икенче төнендә, дип әйтик инде, бер юлы ике сахаба төш күрә, шушы азан текстын ишетәләр. Иртә белән пәйгамбәрбез янына киләләр дә, һәр икесе дә бер үк текстны җиткерәләр пәйгамбәрбезгә. Ләкин шул вакытта пәйгамбәрбез әйтмәгән, менә шушы сахабәләргә әйдә азанны әйтегез әле димәгән. Ул чакырып китергән Билалны. Билал хәбәрчене чакырганда, ни өчен Билалны чакырган? Чөнки Билалның тавышы матур һәм моңгы бар. Теге кешеләр яхшы белә, алар текстны беләләр, ләкин теге кешеләр өйрәтергә тиеш булганнар Билалга. Билал шушыны азанны матур итеп яңгырату булган. Шуңа күрә без күрәбез приоритет, азан әйтүдә иң төп приоритет тәҗвидне белүдә түгел, гарәп фонетикасын белүдә түгел, гәрчә анысы да мөһим, иң төп приоритет моң, иң төп приоритет матур тавыш. Ягъни дин белән без һич читкә тәргә тиеш түгел мәчеттән кешене, киресенчә азан ул шундый зур бер күренеш, ул кешене теге яхшы мәгънәдәге бер транска кертеп җибәрәме. Ул менә кешене бу дөнья шыңгылыннан тартып чыгарып, син бит әле моның өчен генә дөнья куар өчен генә ашарга, мал табыр өчен генә яратылмаган, синең бит әле зур эшең, гыйбадәтең бар дип безне шушы көйгә көйләп, безне үзенә күрә бер перезагрузка рәвешендә менә мәчеттән бөтенләй башка кеше буларак чыгып китәргә этәрә торган шундый зур бер илаһи бер моң. Шуңа күрә безгә моны хәзер менә диния нәзарәте белән берлектә, конгресс белән берлектә, радио белән берлектә шушы фикерне саласы килә. Азанны югары дәрәҗәгә җиткереп, һәм бәлки әле профессиональ азанчыларны да әзерләү бурычы тора. Төрекләрне күрегез, аларда дәүләт дәрәҗәсендә, аларда теләсә кем азан әйтә алмый. Бөтен менә гәрдә инде курорт шәһәрләрдә булсагыз, анда азанны мәзин әйтми, анда запись килә, үзәктән запись килә. Бер нинди очракта да ярамый, очраклы кешенең азан әйтүе. Бардык тикшерелгән азан гына башка туристларның колагына да, гомумән халыкның колагына ятырга тиеш. Бу бик дәүләт күләмендә җитди мәсьәлә. Төрек азанчысы көнгә 5 тапкыр азан әйтә, һәрберсендә ул төрек мәкаме белән әйтә, ләкин һәрберсендә төрле көй белән әйтә. Бу аларның профессиональ әзерлеген күрсәтә. Без бу дәрәҗәдән бик түбән. Төрки халыклар арасында азан буенча без бәлки иң түбән катламда торучылар да ни өчен шулай килеп чыккандыр, бәлки менә шу динсезлек чоры әлбәттә үз эшен эшләгән булса кирәк, ләкин бу безнең зур югалтуыбыз, моны ничек тә булса башкарырга тиз арада күтәреп алырга кирәк, чөнки без моңа ярты адым якынлыкта, без музыка сәнгатендә, тавыш сәнгатендә шунхатлы югарылыкта дип саныйбыз. Чөнки әйткәнемчә, Европа театрларында безнең башкаручылар, безнең егетләр җырлыйлар. Һәм безгә менә шушы музыка яисә башкару сәнгатендәге ниндидер методиканы кулланып та шул исәптә, мин әйтмим, җыр башка, мәкам башка, ләкин шул вакытта ниндидер методиканы аннан да алып, без моңа бик зур уңышка ирешә ала торган халкыбыз, безнең ресурсларыбыз бик көчле дип саныйм. Зур рәхмәт, Марсель. Айнур хәзрәт, кыскача гына менә шушы бәйгенең файдасы турында, әһмияте турында һәм белүемчә диния нәзарәте быел барлык мәхәлләләр белән бик тыгыз элемтәдә булачак һәм әлеге конкурс турында һәрдаим аларга хәбәр итеп торачак. Бу шулаймы? Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Барчагызга да. Әлбәттә без гомумән мөхтәсибләр белән һәм мәхәлләләр белән
тыгыз элемтәдә торабыз һәм инде безнең менә Татарстан Республикабызда булган һәрбер районда баш имам мөхтәсиб билгеләнгән. Алар инде үз чиратында һәрбер авылдагы һәрбер мәхәллә белән, һәрбер имам белән бик тыгыз эш итәләр һәм бөтен мәгълүматны аларга җиткереп торалар. Бу бәйгегә килгәндә без аны бик хуплап чыктык, бик уңай карыйбыз һәм инде менә әһәмиятенә килгәндә дә азан әйтүнең сыйфаты ул бик югары дәрәҗәдә дип тоже кабул итәбез һәм нәрсә дип әйтәсе килә, менә Марсель әфәнде бик дөрес әйтеп китте, азан әйтүнең фазиләте дә, савабы да бик зур, бик әйтеп бетергесез һәм бәлки шушы менә икеләнеп йөрүчеләр бардыр, ислам диненә әле теге беренче адымнарын ясарга куркып йөрүчеләр бардыр һәм инде безнең менә азан әйтү ул бит инде беренче чиратта мәчеткә намаз укырга чакыру, өндәү һәм менә матур итеп, моңлы азанны ишетеп, бәлки ул кешеләрнең күңелләренә, күңел түрләренә үтеп кереп, аларның шушы мәчеткә беренче адым, ислам диненә беренче адым ясарга бәлки бер этәргеч сәбәп булып торыр дип тә уйлыйбыз. Шуңа күрә без бик уңай карыйбыз һәм инде ярдәм итәргә, оештыруда ярдәм итәргә бик риза. Рәхмәт, хәзрәт. Фәрит әфәнде, Бөтендөнья татар конгрессы да әлеге бәйгенең оештыручыларының берсе. Беренчедән якынча ничә кеше катнашыр дип көтәбез һәм күпчелек татарлар бит инде алар Татарстаннан читтә яши. Анда яшәүче милләттәшләребез әлеге бәйгедә катнаша аламы һәм алар өчен әлеге бәйгенең менә әһәмияте нидә? Бисмиллахир-рахманир-рахим. Хөрмәтле милләттәшләр, үз исеменнән һәм инде Бөтендөнья татар конгрессына исеменнән монда оештыручыларга барсына да Аллаһның рәхмәтләре яусын дип әйтәсе килә, чөнки Рамазан аелында шундый бәйгене уздыру, ул татар азаны, әлбәттә Бөтендөнья татар конгрессы буларак без аны үзебезчә Бөтендөнья татар бәйгесе дип әйтәсе килә. Шул вакытта Казан шәһәрендә булган 1000 еллык исемендәге мәдрәсә җитәкчесе Ильяс хәзрәт Зиганшиннан да аның катнашуы, монда аның фикерләре булуы, аның сәламнарын җиткерәсе килә һәм инде без инде Бөтендөнья татар конгрессы буларак үзебезнең мөмкинчелек белән бөтен дөньяда татар булганга шулай бу азанда катнашырга тәкъдимнәрне бирергә тырышабыз. Чөнки безнең әле менә хәзрәт әйтеп китте, Татарстанда имамнар эшли, әлбәттә диния нәзарәте, ә менә башка төбәкләрдә Бөтендөнья татар конгрессының эшләре, анда татар имамнары күп, әле менә аның җиңүчеләре дә Алла бирсә, менә май аенда Бөтендөнья татар конгрессы имамнар форумы оештырган. Форумда аның җиңүчеләре дә тәкъдим итеп, алар анда азан әйтергә тиешләр. Шуңа күрә бу безнең әле беренчедән татар имамнарының дәрәҗәләрен үстерү, бөтен башка милләтләр арасында да һәм инде әйтергә кирәк бит инде ул ислам динендә күп кенә милләтләр булса да, безнең татарларның үзенең төп урыны булырга тиеш, башка төбәкләрдә, башка илләрдә дә. Шуңа күрә бу анда әһәмияте зур дип уйлыйм. Инде үзебезнең Казанны татарны алганда да biz үзебезнең авылларыбызда, шәһәрләребездә төзегән мәчетләрдә татар имамнары, татар теле, татар вәгазьләре сакланып киләчәктә дә шуларга да бу үзенчә бер зур эш дип уйлыйм. Шуңа күрә әйтеп китәсе килә, безнең татарлар башка регионнарда булган әгъзалардан да алар бөтенесе катнашырга тырышырлар. Әлбәттә без анарга көч куербыз һәм инде аның нәтиҗәсе дә булыр дип уйлыйм. Инде Марселләргә бик зур рәхмәт. Тәртип радиосына, диния нәзарәтенә, Бөтендөнья татар конгрессына киләчәктә дә менә шул безнең изгешләребез бергә дәвам итсен дип ышанып торабыз. Рәхмәт. Бәйге булгач аның жюри составы да бар. Ризалә ханым жюри составы белән дә таныштырып китсәгез иде. Безнең жюри составына килгәндә без инде киңәшләштек тә менә җегетләр белән дә, барысы белән һәр монда безнең жюринең рәисе ул Миңгала Байгалиев булачак, инде Татарстанның халык артисты, Алла бирсә. Һәм жюри безнең ничек дип әйтим, һәр кешенең үз жюрие дип әйтим әле, шулайрак булайны коллегиаль булай инде бу. Менә Рухимның иҗат берләшмәсенең үзенең составы карый, бер кешене сайлый, Тәртип радиосының үзенеке, шулай ук һәм диния нәзарәтенең шулай ук үзенең коллегиаль сайлап ала торган кешеләре булачак. Ә без үзебезнекенә килгәндә инде
Тәртип радиосына бит аңа әллә кая теге еракка йөрисе юк, жюри әгъзаларын эзләп. Безнең үзебезнең Әхтәм абый Сатиев бар, бүгенге көндә бездә азан әйтүче Җәлил хәзрәт бар, безнең Диния нәзарәте белән аны без теге бүлешәсе булмаса, Җәлил хәзрәтне без үзебезнеке дип әйтәбез инде. Нәзарәт үзенеке дип, гомумән татар халкына хезмәт итүче, бөтен татар халкыныкы, мөселман халкыныкы инде алар. Һәм менә Рәкыйб абыебыз бар, Гаффар хәзер белгеч шулай ук бу өлкәдә. Нурулла хәзрәт бар, инде теге хатын кызларга сүз бирелсә, Сәйдә Выстай бар безнең. Шуңа күрә менә һәр безнең бүлекнең, оештыручыларның үзенең шундый дәрәҗәле сайлап алу мөмкинлегенә ия булган белемле, гыйлемле шәхесләре бар дип әйтәсем килә. Һәм бу гадел сайлап алу булыр дип ышанам мин, Алла боерса. Без үз ягыбыздан эшләнә торган тагын эшләрнең берсе инде безнең менә авылларда бит инде мәчетләр бар, Аллага шөкер, хәзер бөтен җирдә мәчет салына, ләкин анда бөтен җирдә дә кеше йөри дип әйтеп булмый. Менә безнең эшнең иң зур нәтиҗәсе шул мәхәлләләрдә, һәр авылда азан яңгырап, ул мәчетләр буш тормыйча, анда балалар да, олы кешеләр дә шушы азанны ишетеп килгәнен дә күреп сөенәсе килә минем. Һәм шуңа күрә иң яхшы азаннарны без хәтта кайбер җирдә бит әле ул әйтергә кайтып китеп кенә килеп җыри торган кешеләр булырга мөмкин. Көн сайын азан әйтергә, 5 вакыт азан әйтергә мөмкинлеге булмаган, кешесе булмаган җирләр бар. Без яхшы азаннарны үзебезнең студиядә яздырып та бирәчәкбез, Алла боерса. Аларга теге кирәк вакытта кулланыр өчен дип. Менә шундый хәлләр бу бәйгенең нәтиҗәсенә сөенергә язсыңла дип әйтәсем килә. Шулай булсын. Һәм Марсель, янәдән сүз сезгә. Гомумән конкурста катнашыр өчен хәзерге вакытта нәрсә эшләргә кирәк? Аның заявкасын кайда тутырырга мөмкин? Һәм тагын бер сорау, менә конкурста катнашучыларның эшләрен видеода кайда карап булачак? Ул инде онлайн форматта булачакмы, ягъни яисә инде рәсми төркемнәрдәме? Менә инде әйтеп үткәнек, беренче елларда без шактый тәҗрибә тупладык һәм әйтелгәнчә күпчелек азаннарда барбер бер үк төрле хаталар кабатлану аркасында без оештырырга булдык быелдан, аны башкачарак калыпка салырга булдык һәм шушы бәйге белән бер рәттән азанчылар мәктәбе, яисә азан татар азаны мәктәбе нигез салабыз. Бу нәрсә дигән сүз? Бу әлбәттә моның платформасы интернетта. Иң элек катнашырга теләгән кеше шушы мәктәпнең дәресләрен карап чыгарга тиеш булачак. Аның ягъни алар инде бар, ул дәресләр инде бар. Ул дәресләр якын көннәрдә инде пайда булачак интернетта. Безнең төп платформа azan.tatar сайты. Бөтен мәгълүмат шунда бар, тәртибе аңлашыла, бәйге шартлары, уздырылу вакыты барсы турында анда мәгълүмат бар. Димәк, иң элек катнашучы шушы дәресләрне үтеп, аннан соң шушы дәресләрдән соңгы тестны үтәргә тиеш. Билгеле бер балалар җыйган очракта, җыя алмаган очракта ул теге дәресне яңадан карый игътибар белән һәм җыйган очракта ул инде үзенең азанын яздырып җибәрә ала ВКонтактедагы татар азаны төркеменә. Ягъни ике платформадан файдаланабыз. Берсе төп платформа azan.tatar сайты, анда журналистлар өчен дә мәгълүмат бар. Икенчесе ВКонтактедагы шундый төркем. Ягъни менә шундый рәвештә, әзерлекле рәвештә катнашучы якын килергә тиеш бу бәйгегә. Беренче елларда инде номиналь азан әйтә беләм, әйдә әйтеп карыйм, яздырып җибәрим әле дигән шушындый бер якын килү булса, быел икенчерәк, чөнки азан әйтүнең дә хикмәте бар. Гарәп теле бик авыр тел. Без гарәп теле фонетикасын, очракта орфоэпиясын саклап эшертергә тиеш. Чөнки гарәп телендә шул хәтле аның сүзләре күп, ул шул хәтле бай тел. Мисал өчен менә анда бар hayya alal falah дигән сүз әйме. Фалах, менә hayya alal falah дигән чакыру, ул үзенә күрә бер бик мәгънәле чакыру. Әйдәгез бәхеткә, намаз уку белән чакыра мәзин кешене бәхеткә һәм уңышка. Әйдәгез уңышка дип чакыра. Кайсы бер кеше әйтә бит, мин нишлә бәхетсез икән ди. Аңа хәзрәтләр әйтәләр, соң сине мәзин көненә 5 тапкыр азанга чакыра бит, әйдәгез бәхеткә дип, нишләп син аны кабул итмисең соң дип. Менә бу фалах дигән сүз, мисал өчен анда татар телендә булмаган бугаздан чыга торган авазы кулланыла. Әгәр дә безнең татар кешесе аның урынына үзебезнең һәм дигәндәге һәне генә кулланып, фалах дип кенә әйтсә, монда бөтенләй башка мәгънә килеп чыга. Монда икенче мәгънәсе килеп чыга, Кристинның мәгънәсе килеп чыга һәм мондый әйберләр бик күп. Һәрбер сүздә диярлек, каядыр ижекне сузып, артык сузу шулай ук бик куркыныч мәгънәгә китерергә мөмкин. Ягъни мондый илаһи текстка без андый хилафлыклар кертә алмыйбыз. Шунлыктан башта кеше өйрәнә менә шушы орфоэпия дип әйтегез аны. Без инде аны гарәп теле белгечләре өчен түгел, без аны яраклаштырдык татар гарәп телен белмәүче кешеләр өчен, татар теле фонетикасы күзлегенә. Мин үзем белемем буенча татар теле гомумән филолог һәм татар теле белгече дип әйтим, һәм мин моңа якын килдем
Менә шушы фонетика, орфоэпия кысаларыннан. Һәм икенчедән дәресләр булачак менә шушы тавышны чыгаруга, тавышны күркәм, матур тавыш чыгаруга, шушы күнекмәләргә һәм милли мәкам куруга. Бик күп кеше Коръән укырга мисал өчен өйрәнә, ләкин мәкам булдыра алмый. Милли мәкамның үзенең принциплары бар. Менә шушы без әйтәбез инде пентатоник принципка нигезләнеп корыла безнең милли мәкамыбыз. Моны аңлатырга кирәк һәм шушы әйберләрне аңлаганнан соң гына кеше үзенең азанын яздырып, ул эшли ала мәхәллә эчендә. Имам хатиплар хәбәрдар, имам хатип янына килеп, мин катнашам, имам хатип теге кешенең азанын башта тикшерә ала, балаларны шушы каникулдан файдаланып җыеп, балаларга аерым дәресләр бирә ала, балалар өчен шулай бик кызыктыргыч бүләк баранда, алар инде ул бүләккә кызыгырлар дип саныйбыз без. Һәм ашкынып мәчеткә килеп, хәзрәт, әйдәгез безне өйрәтегез әле дип, бәлки әле үзләренең дә инициативаларын күрсәтерләр. Һәм шушы бераз гына инде дәресләр үткәннән соң инде шушы бәйгедә катнашырлар. Әлбәттә, без күзгә тотабыз, менә безнең иң төп максат, иң зур максат дип әйтик инде, ул инде глобаль максат, татар азаны менә шушы төрек, гарәп, Малайзия азаннары дәрәҗәсенә чыгарып булмас микән? Безнең күрсәтерлегебез бар. Без мөселман, иң төньякта яшәүче мөселманнар дип әйтик инде, безнең үзебезнең регистр, тавыш регистры, безнең үзебезнең моң, үзебезнең көй. Biz шушының белән biz традицион ислам вәкилләре, ләкин безнең үзебезнең моңга бар, кырда чәчәкләр күп булган шикелле, менә аның бит әле шушы моңнарның да үзенчәлеге, ул гомумән мөселман дөньясын гомумән баетучы әйбер. Шуңа күрә без бу әйбергә бик зурлап, бик глобаль масштабта карыйбыз һәм менә аннан соң әле тагын да методология булдырып, азан әйтү буенча, мәкам буенча фәнни методология булдырып, бәлки тел һәм әдәбият сәнгать институты белән бергәлектә инде фольклор экспедиция нәтиҗәләрен карап, төрле мәкамнәрне табып, шушы мәкамнәргә нигезләнеп тә азаннар әйтү, Коръән уку мәкамнарын булдыру турында без инде хыялланабыз. Планнары ашынан да бик күп. Һәм менә Марселгә өстәп кенә әйтәсем килә, теге шул дәрәҗәгә күтәрү булмас микән диде ул. Аллаһ Тәгалә үзеннән сораганда да бирмәссең микән, булмас микән дип сорарга кушмаган, шул дәрәҗәгә күтәрергә насыйп булсын. Безнең ният шундый. Һәм эшебезнең нәтиҗәсен күреп сөенергә язсын дип әйтәсем килә. Хөрмәтле коллегалар, сезнең сорауларга күчик. Кеше биргәнче биреп калыйм әле, хәерле көн, исәнмесез, Зөлфия Гыйльметдинова. Менә мин ул Озан бәйгесенең беренче елларын хәтерлим. Ул вакытта күп кенә миңа да колак чите белән булса да ишетергә туры килде һәм шулай ук радиода эшләгән вакытта язалар иде дә эстрадага якын, бу бит җыр түгел дигән сүзләр дә булды. Һәм менә тыңладым сезне, сез инде камилләшә барасыз һәм инде менә үзенең ниндидер нигезләмәсендә уйлап табарга уйлыйсыз, маташасыз. Һәм менә монсына әфәрин, сезгә бик зур уңышлар телим. Һәм менә 14 яшькә кадәр дигән бит. Менә ул 14 яшькә кадәр балаларның эфирда Озанга чакыру, менә шулай ук мисал өчен Тәртип радиосында мөмкинлекләре ни дәрәҗәдә 14 яшькә кадәр булган Озан әйтүчеләрнең, катнашучыларның. Яки инде монда 14 яшьтән соң әйтүчеләр генә сайлап алыначакмы? Гомумән менә бу Озан Тәртип радиосында нары җиңүче Озаны яңгыраячакмы? Миңа калса, җиңүче төп җиңүче ул инде балыглы яшенә ирешеп, 14 яшьтән өлкән булган кешенең Озаны яңгырарга тиеш. Гомумән дин хөкеме буенча да инде Озанны гомумән балыглы яшенә җиткән кеше әйтү кулайрак күренеш дип әйтик инде. Балаларны чакыртып, балаларның Озан үрнәгендә яңгырату, ул әлбәттә яхшы фикер. Озанга багышланган дер тапшырулар безнең радиода булачак. Без ул иши катнашучыларны чакырырбыз дип өметләнеп торабыз. Һәм аларның Озанында үрнәк Озаннарны без күрсәтеп, безнең бөтен өметебез, дөресен әйткәндә, балаларда, аларда тәрбияләү, Озан әйтүче рухын аларда тәрбиялисебез килә. Өлкәннәрне инде бәлки бөтенесе бик үзгәртеп бетереп тә булмас, ләкин монда балачактан килергә тиеш. Шушы фонетик әйтү сәләте, моң һәм гомумән мәкам Озанга мәхәббәт балачактан килергә тиештер инде ул. Бала бик тиз үсә бит ул дип әйтәсем килә, чөнки без менә шушы кичкенә вакытта аларны сеңдермәсәк, бу кирәкле нәрсәне аларга, ул үскәннән соң Марсель әйтмешти, кыенрак булырга мөмкин. Мин беләсезме, тәртиптә әлбәттә менә шушы бәйге барышында яхшы әйткән балаларның Озаннары яңгыраячак. Ул бала өчен беләсезме нәрсә булачак? Мин менә Аслан Миргаязовның, безнең менә Алмаз Тагировичның улының Озан әйткәнен тыңлап җылыйсыларым килде. Ул менә безнең Әхтәм абый ничек әйтә, аны Марсель дә өйрәткән дип беләм мин, Вагызов. Ул нәкъ шулай итеп әйтә. Бу бит инде бу балада өмет бар дигән сүз. Бу үзенең яшьтәшләрендә бөтен кешене тарта ала дигән сүз. Бала тавышы гомумән
bir яктан әле теге дин ягыннан гына түгел, радио, телевидение ягына игътибар итсәгез, иң күп аудиторияны җыя торган, иң күңелне җәлеп итә торган, иң чиста, иң саф, ул тотып тора торган, яшәешне тотып тора торган балалар һәм күңелендә бала үлмәгән кешеләр дип әйтәсем килә инде. Шуңа күрә яңгыраячак Алла бирсә, ләкин миңа инде бик күп сораулар шулай ук бирделәр. Әхтәм абыйның азанын алып куярга җыйнасыз мәллә дип. Юк, Әхтәм абыйны без бик яратабыз. Әхтәм абыйның азаны калачак, ләкин бу бәйгедә катнашкан азаннар да эфирда безнең бәйге барышында да аның без тәртибен үзебез билгеләрбез. Яңгыраячак балаларныкы да, олыларныкы да. Алла бирсә. Рәхмәт, тагын сорау. Микрофон. Зөлфия, микрофон. Радиосында азан әйтүче дә үзгәрәчәк дигән сүзме бу? Монда хәзер ансы инде Болгар радиосының үз хөкеменә кала торган мәсьәлә. Шуңа күрә монсы хәзер бәйләнеш юк булып чыга инде. Быел инде без менә Тәртип радиосы белән эшләгәч, без Болгараларга да бик зур рәхмәтле, алар безне күтәреп алдылар, бик уңышлы эшләдек. Алар белән хәзер инде эфирда кайсы азанны яңгырату аларның үз эше булып калачактыр дип саныйм инде. Монда зур мөмкинлек туа бит инде. Монда тагын яңадан яңа теге татар мәкаме белән әйткән сайлап алу мөмкинлеге була монда. Аны кем кайсын сайлап ала, шунысын куя инде. Монда сезнең сорау Зөлфия бик зур тагында хезмәттәшлеккә юл ача әле бәлки чыннан да финалистларның берсе яисә җиңүчеләр параллель рәвештәме ансын уйлап кына бетерәсе бар. Менә калса азан ул яңгырарга тиеш, безнең шигырьдә шулай яңгырый, татар азаны яңгырарга тиеш дип кайсы радиодан булса да ул яңгырарга тиеш кеше күңеленә барып җитеп, анда нинди рухи үзгәрешләр барлыкка, рухи үсеш барлыкка китәргә тиеш. Шуңа күрә сезнең сорауыгызны без шулай күз уңында тотарбыз һәм хезмәттәшлекне бәлки әле дәвамда итәрбез. Бик зур рәхмәт, Татар информ. Хәерле көн, Татар информ, Гөлүс Ибраһимова. Менә авылларда шундай бер барайма имам бар бит инде һәм азан әйтүгә тагын берәр кешене җәлеп итәләр. Ул бер кеше булырга мөмкин, шулай ук балалар булырга мөмкин. Безнең авылда бар инде ул, менә шуңа сорауым. Менә ул гомумән дөрес күренешме? Чөнки аларның әйтелеше әйбәт инде бала әйтсә, ул бөтенләй башкача әйтә бит инде. Ул кыскарак әйтергә мөмкин, сузып бетермәскә мөмкин. Менә шулай җәлеп итү ул дөрес әйберме гомумән? Гомумән балаларны санала дин буенча, әгәр дә бала нәрсә өчен нәрсә әйткәнен аңлый икән, ул ярый санала, ләкин әлбәттә кулайрак балигъ булган кешенең әйтүе. Әгәр дә сезнең сорауыгыз намаз алдыннан бала әйтсә ярыймы дигән сорауга, әгәр дә ул акыллы бала, үз акылында һәм сәбәп нәтиҗә бәйләнешләрен аңлый торган икән, монда рөхсәт бар әлбәттә. Ләкин монда икенче яктан карарга була әлеге мәсьәләгә. Балалар әйтү ул ничектер азанга карата булган җитдилекне киметми икән. Шуңа күрә без инде әлбәттә инде өлкәннәрне азан әйтүгә күбрәк өлкәннәрне җәлеп итү турында сүз алып барабыз. Балалар безнең менә шушы этапта өйрәнеп, аннан соң инде җитлеккән чорда инде өйрәнгән рәвештә матур азанчылар булсын өчен тырышабыз. Сезнең сорауыгызга җавап бирдем микән? Асылына төшендем микән? Аннан соң тагын төп хаталар аңламыйча ул хәрефләрне дөрес әйтмәү һәм дөрес дәрәҗәдә сузмау иҗекләрне булаймы? Әйе. Аңламыйча. Тагын нәрсә дә булса бармы менә? Хаталарданмы? Әйе. Хаталардан аннан соң инде аларның башка хилафлыклары шул тавышка бәйле һәм мелодикага бәйле. Чөнки менә без бик күп азаннар кабул иттек беренче елда. Татар азаны бит инде бу дип җибәрделәр. Вакытың исә ул татар азанына ошаган, кайракта кеше икесен бергә синтезлый. Ул татар азаны белән башлый ул, аннан соң кирип китә менә бу ярым тоннарга, көнчыгыш мотивларына кирип китә. Һәм хаталар төрлечә булырга мөмкин инде. Беренчедән шул орфоэпик хаталар, фонетик хаталар, сузма хаталары һәм икенчедән менә шушы мелодиканы төшенмәү, мелодиканы аңламау, мелодик калыпны белмәү хатасы дип әйтергә була инде, төркемләргә була. Тагын шундай бер ишеткәнем бар, менә азан ул бит инде намазга чакыру һәм ул озак иттереп сузылып әйтергә тиеш диелгән әйбер. Ул менә ничек? Аның һәрберсен сузу кагыйдәсе бармы? Сузу узаклап һәрбер әйбернең чамасы бар, әйме? Монда ниндидер теге объектив вакытлар юк әлбәттә. Әгәр дә ул матур икән, һәм аңларга була икән, гомумән азаннан соң безнең мәчетләрдә әле 10 минут вакыт бирелә. Ягъни кеше шушы азанны ишетеп, әле тәһарәт алып килеп өлгерсен өчен, ул алдан әйтелә. Шуңа күрә сузмау мәсьәләсе ул катгый мәсьәлә булып тормый. Монда инде субъектив мәсьәләгә кайтып кала. Шушы җирлеккә ничек якын, шушы җирлек күңелендә ничек кайтавас таба азаны. Ул бик кыска булып та бик матур булырга мөмкин. Әгәр дә инде
ул азанга булган артык сузу нәтиҗәсендә азанга ниндидер тискәре хисләр барлыкка килми икән, һәм ул азанны матур айта гына икән, ул булсын. Ләкин безнең барыбер дә шу алтын бер урталыкны саклау принципын мин алга сөрер идем. Артык озын азаннар килде, сез әйткән, әйе, ул мәсьәлә бар. Кайсы бер кеше азанның матурлыгын сузуда күрә. Алай гына алай түгел. Сузуның да шамасы бар. Хөрмәтле коллегалар, тагын сораулар. Әгәр дә сорауларыгыз тәмамланган икән, әйдәгез форсаттан файдаланып, без әлеге бәйгенең оештыручыларының берсе Марсель Вагызовка тагы бер кат сөз бирик һәм бер җыр тыңлап узыйк. Мин инде адашның сүзләренә кушылып бер генә әйбер әйтәсем килә. Менә шу татар азаны белән бергәлектә без менә чит төбәкләрдән тагын көтеп калабыз. Мөнәҗәтләр, зикрләр, менә безнең изге Рамазан айыбыз җитеп килә. Менә шул вакытта таравих намазларында вакытында әйтелә торган зикрләрнең төрлесе бар. Ул төрле якта, төрле төбәктә төрлечә яңгырый. Менә шуларында эзлибез без. Ул бәлки әбиләрнең, бабаларның әле бүгенге көндә хәтерләрендә сакланып калгандыр. Менә шуларындагы югалтмау исәбеннән янәдән без аны яңартып, шушы киләсе буынга җиткерү өстендәге эшне параллель рәвештә алып барасыбыз килә. Шуңа күрә сезнең алдыгызда менә шушы Шыгырдан Чуваши якларында менә шушы таравих вакытында әйтелә торган Әл-Вадах дигән зикерне сезнең хузурыгызга тәкъдим итәсебез килә. الوداع kuş geldin rahmet ayı elveda la ilahe illallah la ilahe illallah la ilahe illallah la ilahe illallah gelir günü şirde kökte ferişteler sığınışır gitken günü birgeleşip yılaşırlar elveda şir yüzüne saf saf bulup ferişteler inerler kullarından nurlu tabak müminlerge verirler. Şuşu ayda Kur'an ingen Nur üleşip galebge İzgi işler kuşa bulur Bütün yaman gamelge Elveda'u elveda'u kuş geldin rahmet ayı elveda la ilahe illallah la ilahe illallah la ilahe illallah la ilahe illallah. Ramazan'da başladır bu dünyanın var yemi bu Muhammed ümmetine
Vakıda gala bülegi Nurunu bilen bizelgenedir Bütün meşitler tamam Sikir tesbih ve teravih Kitabızdan elveda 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 Hoş geldin rahmet ayı Elveda La ilahe illallah La ilahe illallah La ilahe illallah La ilahe illallah Бик зур рәхмәт, Марсель. Ләйсән, синең рөхсәт белән мин йомгаклыйсым килә. Менә беләсезме нәрсә? Без моңа кадәр дә дини нәзарәте белән дә эшли идек. Быел бит инде ислам динен кабул ителүгә 1100 ел. Безнең эшчәнлек тагында ныгыды үзара эшләвебез, диме? Без мәчетләр тарихы белән дә таныштырабыз, гыйбрәтле гыйбарәләрдә, азан радиосы белән дә, хузур белән дә, барысы белән дә тыгыз элемтәдә эшлибез. Бу ел безнең араны тагында якынайтты. Бу берсе. Без бөтен дөнья татар конгрессы белән шулай ук һәр вакыт элемтәдә тәртипнең йортсыз җирсез яшәгән вакытында да иң беренчеләрдән булып ярдәм кулы сузучылар да һәм бүгенге көндә дә бөтен эшне хуплап алып күтәрергә әзер торучылар да алар. Без инде бу ике канат белән моңа кадәр дә эшлидек. Хәзер безнең Аллага шөкер менә рухи мең иҗат берләшмәсе дә безгә килеп кушылды. Бу инде көч дигән сүз, җаныйларым. Менә ил көннәр тыныч булмаган, шушындый авырулар күп булган заманда Аллаһ Тәгаләнең бу бер рәхмәте. Без менә чын күңелдән төпле ышанычлы кешеләр белән изге Рамазан аена атлап керәбез дип әйтәсем килә. Һәм бөтен авырлыкларны җиңәргә, борчу хәсрәтләр күрмичә генә яхшы итеп яшәр өчен, мөселман өммәтендә булган татар кешеләренең тормышын яхшыртыр өчен бу Алладан биргән безгә бер бүләк. Без моны кулланмыйча берничек тә кала алмыйбыз. Һәм минем рәхмәт әйтәсем килә менә шушы егетләрне радиога җитәкләп алып килгән безнең Айвазга. Чөнки бөтен җаваплылык бу бәйгенең татар азанының тәртип радиосы тарафынан Айваз Садыровка йөкләнә һәм ул аны алып барачак, Алла боерса. Һәм бу бер-ике кеше генә эшли торган эш түгел. Безнең минем ярдәмчем Ләйлә Ялалова. Ул бөтен тапшыруларның ничек чыгышын барсында контрольдә тотып, бу эшне шулай ук җитәкләп барачак. Музыкаль яктан Ләйлә Шаһиева, безнең музыкаль мөхәррир, ул үзенә булган бөтен өлешен алып барачак. Һәм инде бөтен күпчелек халыкка тарату өчен безнең пиар бүлеге җитәкчесе Айсылу Лерон алып барачак. Бу күмәк хезмәт. Һәм инде эфирда азаннарны яздыру, аларны тапшыруларны дөрес итеп, матур итеп, кеше күңеленә үтәрлек итеп алып баручылар булса, әбизәлеш ягыннан безнең тавыш режиссеры Алмаз Сәйфетдинов. Менә бу уртак эшнең бер матур җимеше, нәтиҗәсе Алла буерса булыр. Конгресс тарафыннан да, Диния нәзарәт тарафыннан да, рухи мең тарафыннан да без менә шулай дүртебез булабыз икән. Дүртебез дүрт яктан җигелеп бу эшне алып барып чыгарбыз һәм нәтиҗәсен күреп сөенербез дип ышанам. Файдалы гамәлләр кылырга, мәгънәле, кирәкле генә сүзләр сөйләргә, шушы рәхмәт аеның бөтен рәхмәтен алып кала алырга насип булсын. Аллаһ Тәгалә эшләп тору мөмкинлеген, ул эш шулай ук зур бәхет. Менә бөтен журналистлар да, бөтен кеше шуны аңласын иде. Эшли алу тагын да зур бәхет. Шуңа күрә үзебезнең хезмәтебезнең нәтиҗәсен күреп, сөенеп, сау сәламәт булып, ил көннәребез тыныч булып, барыбыз да дус, тату булып, бер-беребездән көнләшмичә, бер-беребезне күтәреп, бер-беребезгә ярдәм итеп, менә Зөлфиянең әйткән соравыннан чыккан фикер башымда йөри, Марсель дә аны хуплады име. Бу азанда монда конкурентлык юк. Бу бөтен радиода, бөтен телевидениедә, бөтен җирдә чыгып әйтсәң дә, бу бары тик файдага гына булачак. Шуңа күрә татар азаны яңгырарга тиеш. Татар халкы яшәргә тиеш, һәм ул иманлы, мехрибан, шәфкатьле тырыш икәнен без аның беләбез. Бу алга таба да шулай булыр дип ышанабыз. Тәртип белән бергә алга атлыйбыз, Алла бирсә. Рәхмәт сезгә. Татар азаны бәйгесен оештыручыларга уңышлар гына телибез һәм
Аның нәтиҗәләрен инде бәлки менә шушы залда яңадан яңгыратырбыз җиңүчеләре хакында аерым матбугат конференциясен җыеп. Әсия, хөрмәтле коллегалар, уңышлы матур көннәр. Сау булыгыз. Бик зур рәхмәт сезгә.